Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсен Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шәһәрдә икенчел шимал кабул итү өчен махсус фундаментлар куелды. Олардан түзелеш материаллары яки башка тукымалар ясап, хайваннар өчен приютларга һәм башка өлкәләргә җибәрәчәкләр. Әниләр көненә багышлап, Колабызда шәһәрнең һәм районның лаеклы хатын-кызларын бүләкләделәр. Үзеңнең мәхәббәтеңне бирсәң, мәрхәмәтлегеңне күрсәтсәң, балалар алар аны кабатлыйлар ана артыннан. Biz ләззәте. Әлмәттә яңа шәһәр шугалагында сезон рәсми рәвештә ачылды. Бик матур монда. Кышкы настроение монда. Әлмәт халкы кирәкмәгән әйберләргә икенчел тормыш бүләк итә ала. Шәһәрдә икенчел шимал кабул итү өчен махсус фундаментлар урнаштырылды. Беренче 4 пунктта эш инде гырли. Аларда алга таба эшкәртү яки хәйриячелек өчен атна буе төрле предметлар кабул ителде. Проектны Хәйр ярдәм үзәге Татнефтьнең игелек энергиясе грантына тормышка ашыра. Җәмгыятькә һәм экологиягә файдалы булган кирәксез әйберләрдән котылуның уңайлы мөмкинлегеннән ничек файдаланып булганын Алсу Нуриева белеп кайтты. Сүз Беренче 4 фундамент экрандагы адреслар буенча урнашкан. Махсус контейнерларга шәһәр халкы әйберләрне идеаль яки яхшы хәлдә тапшыра ала. Бу кием салым, аяк киеме, сумка, уенчык, баш киемнәре, текстиль, аксессуарлар, посуда һәм китаплар булырга мөмкин. Ләкин мөһим кагыйдә бар. Әйберне тапшырыр алдыннан юарга, киптерергә, пакетка пөхтә итеп салырга һәм бәйләргә кирәк. Biz эшли башладык, фундаментлар белән эшли башладык 22 елдан бирле. Иң беренче Ярчаллы шәһәрендә эшли башладык. Аннары соң инде менә энергия добра белән Метис шәһәрендә куйдык фундаментлар һәм Нижегород шәһәрендә. Күбесенчә безнең башлангыч эшебез башланды Ярчаллы шәһәрендә инде. Әлхәмдүлилләh. Киергә яраксыз киемнәрне яки тукымаларны алга таба эшкәртү өчен Иваново яки Мәскәү өлкәсенә җибәрәчәкләр. Анда алардан түзелеш материаллары яки башка тукымалар ясап, хайваннар өчен приютларга һәм башка өлкәләргә җибәрәчәкләр. Әйберләрнең бер өлеше алардан яңа кием һәм интерьер әйберләре булдыру өчен дизайнерларга һәм осталарга тапшырыла. Я раньше отдавала вещи, и получалось так, что эти вещи просто выкидывали. А сейчас не знаю, как они будут пользоваться, не будут, но все равно как-то с таким этим доверием уж ложишь туда вещи. Я думаю, что это хорошее вложение денег и поддерживает экологию, помогает другим людям. В общем, хорошо. Социаль шелтерләрдә уңай бәяләмәләрдән һәм эшне яхшырту буенча тәкъдимнәрдән тыш тотканың авыр ачылуы һәм җайланманың биек булуы турында да тәнкыйть бар иде. Контейнерны без үзебез дә ачып карадык. Тотка яхшы ачыла һәм ябыла. Һәм аның размеры юкка шулай сайланмый. Фундамент күләме никадәр азрак булса, тапшырылган әйберләрне чыгаруны шулкадәр ешрак оештырырга кирәк. Бигрәк тә ял көннәрендә контейнерлар тиз тула. Шуңа мөмкинлек булса, белгечләр әйберләрне эш көннәрендә тапшырырга сорый. Без кулланган барлык модельләрдән бу иң кулайы. Күпләр әле аның белән ничек кулланырга икәнен белми. Бу киң таралган проблема. Ул чүп үткәргеч принципы буенча эшли. Өстән култыксадан тотып, ручканы төшерәсез, пакет куясыз һәм ябасыз. То есть он работает по принципу мусоропровода. Сверху берется за ручку, ручка опускается, пакет ставится, закрывается. Все, пакет падает вниз. Барлык җыелган әйберләр Ярчаллыдагы аралау үзәгенә кайтарыла. Җентекләп сортларга аерганнан соң аларны аз киремле гаиләләргә, балалар йортларында тәрбияләнүчеләргә, күп балалы ата-аналарга, янгыннан зыян күрүчеләргә һәм мохтаҗларның башка категорияләренә тапшыралар. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ноябрьнең соңгы якшәмбесе Россиядә әниләр көне булды. Бу бәйрәм илебездә 1998 елның 30 январендә президент указы нигезендә гамәлгә куела. Әлмәт әниләре өчен тантана Нефтче мәдәният сараенда узды. Бу очрашу җәмгыятебезнең нигезе булган хатын-кызларга карата ихтирамның тирәнлеген ассызыклады. Кутлау сүзләре район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмовтан яңгырады. Аеруча ватан сакчыларының әниләрен билгеләп үттеләр. Айдар Маратович әйтеп узганча, әниләрдә булган мәхәббәт, кайгыртучанлык һәм ярдәм теләсә нинди кыенлыкларны җиңәргә ярдәм итә. Особые слова признательности хочу сказать нашим многодетным мамам, мамам с особенными детьми, приемным и опекунским семьям. Ваша любовь – это пример невероятной стойкости, безграничной доброты и истинного самопожертвования. Быел 8 балалы ана Айзәрә Аисова ана даны медаленә лайык булды. Хәзер алар 3 оныклары белән дә мактана ала. Кияүләре исә ватан сагында. Күп балалы ана балаларда һәрвакыт яшәү һәм үсеш өчен уңайлы шартлар тудырырга тырышуларын, аларда йорт хайваннарына һәм табигатькә мәхәббәт тәрбияләүләр турында сөйләде. Балаларның тәрбияләүләре бик авыр дип уйлыйлар кешеләр. Минемчә, тәрбияләү баланың үзеңнең мәхәббәтеңне бирсәң, мәрхәмәтлегеңне күрсәтсәң, балалар алар аны кабатлыйлар ана артыннан. Ана ничек үзен хис итеп куя балаларга, ул да шулай иттереп аннарсын кабатлап, шулай үсә башлый. Сәхнәгә бер-бер артлы хәрбиләрнең әниләре, күп балалы гаиләләр һәм төрле һөнәр ияләре республика фестивальләрендә җиңүчеләр менде. Ознакайда булачак әниләр көнен «Своя игра» дип исемләнгән интеллектуаль уен белән билгеләп үттеләр. Анда районның төрле оешма предприятиеләрендә тырыш хезмәт куючы, актив һәм акыллы гүзәл затлары, аларның балалары очрашты. Шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә үткәрелгән мавыктыргыч чараны Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина күзәтте. Әниләребез безгә көн сайын кайгыртучанлык, сабырлык һәм шиксез мәхәббәт бүләк итүче кешеләр. Әлеге проект районның яшьләр үзәге тарафыннан оештырылган. Әни инде ул безнең беренче әйткән сүзебез. Әни иң кадерле кеше, барыбыз өчен дә бик күңелле үтәчәк дип уйлыйм инде, чөнки без бик нык итеп әзерләндек, тырыштык, матур итеп әзерләдек. Конкурсантларны район советының аппарат җитәкчесе, район хатын-кызлар советы рәисе Эльвира Галиева, иҗтимагый совет җитәкчесе Лилия Әхмәдишина сәламләп изге теләкләрен җиткерде. От всей души поздравляю вас с наступающим Днем Матери. Мама – это ангел, который живет здесь на земле. Бәйге интеллектуаль уен форматында узды. Бүгенге бәйгедә барысы 9 төркем көч сынаша, һәр команда составында әни кеше һәм аның балалары. Катнашучыларга төрле авырлыктагы сорауларга җавап бирергә дә, иҗади биремнәр үтәргә дә туры килде. Уенның гомуми нәтиҗәләре буенча Гөлназ Харрасова һәм аның кызы Диләрә җиңү яулады. Икенче урында Зилара Сафина һәм кызы Энҗе. Өченче урынны Руфия Шайхетдинова һәм кызы Розалина яулады. Ике кыз тәрбиялим, берсенә 24 яшь, бәләкәй кызга 9. Сөмбел, Энҗе исемнәре. Олы кыз инде кияүдә, бебе үстерә. Зур рәхмәтемне белдерәсем килә оештыручыларга. Зур рәхмәтлемен безнең кәефне күреп, кунакка чакырган өчен. Кәеф әйбәт, яхшы. Бары тик уңай эмоцияларына позитив бик күп булды. Ял иттек күңел итеп. Энҗе дә үзе белән таныштырып, әнисенә теләкләрен җиткерде. Әни бик миңа күңелле булды. Мин аны бик яратам. Ул матур минем, ул минем. Һәр катнашучыга төрле номинациядә диплом һәм бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Узган ял көннәрендә Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицейда әниләр көненә багышланган җылы спорт бәйрәме йөзү буенча беренчелек узды. Анда 5 яшьтән 15 яшькә кадәрге 80-нән артык яшь йөзүчеләр әниләренә иң ихлас бүләкләрен, тырышлык, җиңүгә омтылыш һәм спорттагы уңышларын бүләк итте. Чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Шимбә көнне укулардан соң спорт комплекс бассейны киеренке йөзүләр өчен аренага әверелә. Балалар үзләренең осталыкларын 6 яшь категориясендә 3 стильдә күрсәтә. Кешеләре ирекле һәм аркада йөзсә, өлкәнрәкләр техник яктан катлаулы юнәлештә баттерфляйда ярыша. Дуслар һәм җанатарлар ярдәме, елмаюлы йөзләр һәм спорт дәрте. Бассейнда бу көнне чыннан да хис кичерешләр кайный. Кайбер нәни йөзүчеләр өчен бу ярыш тормышларындагы беренче җитди старт һәм белгечләр сүзләре буенча алар аны лаеклы рәвештә кичереп чыга. Әлбәттә, балаларга ярышлар бик кирәк, чөнки аларның психология буенча выстраивается икенче балалар белән контактлашу, сөйләшү һәм ярышу. Амелия Левизанова яхшы әзерлек дәрәҗәсен күрсәтә. Ирекле стиль белән 50 метрны ул 44 секунд эчендә йөзеп чыга. 5 ел элек йөзүгә алып килгәне өчен әниемә рәхмәтлемен ди кыз. Бу вакыт эчендә физик күрсәткечләре яхшыруын аз сызыклый. Чтобы выиграть, нужно часто тренироваться, нужно слушать тренера, он объясняет нам, показывает, что и как делать. Вот, если его не слушаться вообще просто, то на соревнованиях можешь приплыть там, не знаю, 4 минуты. Йөзүләрен төгәлләгәч, балалар тренерлар янына түгел, ә үзләренең иң төп җанатарлары кочагына ашыгуы аеруча җылы хисләр тудырды. Форсаттан файдаланып, яшь спортчылар әниләрен бәйрәм белән котлады. Все мамы очень хорошие, лучшие. Желаем всего хорошего. Особенно моей маме. Она у меня самая лучшая, добрая, красивая. Мин әнием яратам. Бәрьәмне котлым. Мин әниләрне котлыйм. Бәхет телим аларга. Мин үземнең әнине много бик яратам. Ул миндә матур һәм тәмле пешерә. Беренчелек нәтиҗәсендә җыелма команда барлыкка киләчәк. Яхшы нәтиҗәләр күрсәткән спортсменнар декабрь уртасында узачак йөзү буенча шәһәр ярышларында лицей данын яклаячак. Шулай ук җиңүче һәм призерларны медаль һәм грамота белән бүләкләделәр. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тимер аякта шуарга яратучылар өчен күптән көтелгән вакыйга булды. Узган атна ялларында Әлмәттә шугалак ачылды. Быел боз мәйданчыгы Ална стадионы территориясендә урнашкан. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә күңелле һәм файдалы итеп вакыт үткәрергә мөмкин булган урынны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Шиковлар гаиләсе ял көне гаилә белән үткәрергә уйлый. Шәһәр шугалагы кыш көне яраткан урыныбыз диялар. Мы узнали, что открытие. Вот пришли выходной день с семьей провести. Нам очень нравится. И украсили сейчас все к Новому году красиво. Мы прям шли, да? Такие новогодние настроения. Әкият геройлары белән балалар каруселе, бәйрәм бизәкләре һәм яңа ел чыршысы. Стадионда матур күренеш һәм үзенчәлекле атмосфера хөкем сөрә. Әкияти матурлык караңгы төшеп, төсле иллюминация кабынгач, аеруча күңелгә ятышыла. Фонарь һәм гирлянда ычкыннары чыннан да яңа ел кәефе тудыра. Ильяс Галиев шугалакка дуслары белән килә. Кыш көнен алар актив һәм файдалы итеп уздырырга ярата. Тимер аякта шоу күңел ачу чараларының берсе дип уртаклашалар. Бүген дусы белән килдем конькига шуарга. Хәзер көтәбез дусларны. И бик матур монда. Кышкы настроение монда. Бик күп кеше килде монда. Әйтергә кирәк, шугалакта кеше күп, боз өсте шау-гөр килеп тора. В этом году первый раз пришли с друзьями покататься, отдохнуть, весело время провести. Так вообще на коньках давно, но последние 2 года не катался по военной службе и тому подобное. Вот сейчас будем вспоминать, как кататься, в принципе. Когда я стою на коньке, я ощущаю такое облегчение, кайф. Прям вот нравится кататься. Когда захожу на лед, вообще кайф. Сюда уже сколько хожу? Ну, не знаю, много лет.
Шәһәр халкы шуалакка үз тимер аяклары белән килә, яки аларны прокатка ала ала. Соңгы очракта үзең белән паспорт алырга кирәк. Сезон башына прокатка 350 пар тимер аяк әзерләгәннәр. Өлкәннәр һәм балалар өчен фигуралы да, хоккей модельләре дә бар. Үлчәмнәре 26 размердан 48-гә кадәр. Белгечләр барлык тимер аякларны да тикшереп, чистартып, бауларын алмаштырып үткәндә куйганнар. Каток официаль рәвештә ачылганга 6 сәгать үтте. Белгечләр әйтүе буенча, әлеге вакыт эчендә 100дән артык әлмәтле һәм шәһәр кунаклары бирегә килә. Каток көн сайын эшли, иртәнге сәгать 10-нан 21:45-кә кадәр. Тимер аякта шуарга килгәндә, бу салу вакытын исәпкә алырга кирәк. Графикны сез экранда күрә һәм безнең социаль челтәрләрдә һәм сайтта карый аласыз. Осынуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.